Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Койбіреулерге құяшта қызыну һәм яр буенда йөрү ушаса, икенчеләре исседән саклана. Иссе сәламәтлеккә ничек тәэсир итә? 10 катнашучы һәм бер титул чолда Сабан туй гүзәллек конкурсының финалына әзерлек бара. Йорт хайваннарын гына түгел, кыргый хайваннарны да сакларга кирәк. Чолда урман массивлары, промзоналар янында кытыр авыруларына каршы вакциналар урнаштырыла. Дару кыргый һәм хуҗасыз хайваннар өчен каралган. Ветеринарлар белән бу эштә безнең төшерү төркеме дә катнашты. Кытыр авыруына каршы вакцина белән брикетларны урнаштыру 2 бригада эшли. Аларның һәр кайсысында берничә ветеринар бар. Партиядә исә кыргый һәм хуҗасыз хайваннар өчен 4000 алдавы җим. Бу агыл түгел, куркырга кирәкми ди белгечләр. Менә кыргый хайван шуны тешләп алганда, ул вакцина аның авызына эләгә һәм уйлыйбыз инде бу кыргый хайван вакцинировать ителгән. Бу җимнәрне бар тик перчатка киеп кенә урнаштырырга кирәк. Хайваннарның ис сизү сәләте бик яхшы. Әгәр брикеттан чит ис, мәсәлән, ислемой, сигарет исе килсә, алар бу җимгә якында килми. Ә брикетлар исә ашарга яраклы продуктлардан әзерләнә. И хайваннары ашаган чиракта да побочный эффектлары булмаячак. Шуңа күрә кешеләр инде бу брикетны күргән чиракта ялан кул татарга тиеш түгел. Кытыр авыруына каршы вакциналы брикетларны тагын урнаштыру агымдагы елның көзенә планлаштырылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабизей. Яңалыклар. Иселекне һәр кеше үзенчә кичерә. Кайберәүләргә кояшта кызыну һәм яр буенда йөрү ушаса, икенчеләре исседән саклана һәм җиләткечле биналарда утыруны хуп күрә. 30 градуслы исселәр сәламәтлеккә ничек тәэсир итә һәм кояштан зыян күрмәс өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Исседә медиклар шешәдә үзең белән су йөртергә киңәш итә. Балаларны нык киендермәскә, аларның тән температурасы, тоту сәләте олыракларыныкы кебек түгел. Шуңа күрә дә исседә балалар тизрәк җылына һәм тирли дип кисәтә белгечләр. Если же все-таки на улице стало плохо, вы видите, что ваш ребенок стал менее активный, вялый, может быть такое, что даже потерял сознание, то нужно обязательно в первую очередь это освободить дыхательные пути, то есть расстегнуть одежду. Иссе сугуның төп билгеләре булып югары температура, баш әйләнү, баш авырту, сулыш алу, ешаю тора. Бу очракта кичикмәстән ашыгыч ярдәм чакырырга, алар килеп җиткәнче кешене салкынча урынга урнаштырырга кирәк. Шулай киемнәрен салдырырга, тәнен юеш сөлге белән сөртергә, су эчәргә киңәш ителә. Нужно пить достаточно воды, не ледяной, а нормальной температуры, прикрывать голову, хотя сейчас, конечно, у меня нету. По возможности находиться в тени. Самые стандартные советы. Немножко поплескались в водичке, освежились, так скажем. Нам не жарко. Вот, ну и, естественно, солнцезащитные крема. Вот, тенечек, водичка. Вот так вот мы защищаемся. На ребенка всегда надеваю панамочку. Защитные крема, конечно же, солнцезащитные. И вот стараемся в тенечке гулять. Татарстанда исә һава торышы ялларга кадәр торачак, ләкин ул тотрыксыз булачак дип кисәтә синоптиклар. Яңгырлар һәм яшен көтелә. В районе набережных Челнов, Нижнекамска, вот в этой вот северо-восточной части республики, ночью 13-15 градусов, днем 25-27 градусов. В пятницу в ночные часы также 13-15 и днем без изменений. Ял көннәрендә һава температурасы бераз төшә. Якшәмбе көнне термометр күрсәткечләре 25 градустан артмаячак ди синоптиклар. Шулай кыска вакытлы яңгырлар һәм яшен көтелә. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Диңгез пехотасы штурм бүлекчесенә китерергә карар итә. Артур махсус операция зонасында хезмәткә контракт төзегән. Бу карарга ул 1 ел элек килә. Алгы сызыкта аның 3 дусты, алар янына хәзер Артур да бара. Сугышчы махсус операцияга нинди кәефләр белән китә, бу хакта алдагы материалда. Кто в штурмовых отрядах служит, наилучшее обмундирование. У них все есть: коллиматоры, ночное видение, хорошие бронежилеты нового поколения, каски нового поколения.
Штурмчылар ничек коралланганын Артур дусларынан белә, аның 3 дусты алгы сызыкта хезмәт итә. Алар контрактчылар. Артур да алар үрнәгендә хәрби операциягә китәргә карар иткән. Больше склонности по личным соображениям. У меня там ребята уже давно, друзья близкие, уже по году находятся. Да и после, скорее всего, этого теракта всего посмотрел, думаю, что мне стоит там быть, помогать ребятам, помогать нашей стране. Татарстан рәисе карары буенча патриотик контрактчылар өчен шартлар тагы да яхшыртылды. Җәйнең беренче 2 аенда республикадан түләү 505 мең сумны тәшкил итә. Оборона министрлыгыннан 195 мең сум, шулай ук Чаллы хакимияте һәм предприятиеләреннән дә түләүләр бар. Барысы да 1 миллион сумнан артып китә. Конечно, денежные довольствия у нас самые большие в регионе, из всех регионов России, мне кажется. Ребята с других регионов сюда ездят, контракт подписывают, я слышал, сам видел. Так что Татарстан у нас в порядке. Контрактчыларны рәсмиләштерү буенча барысы да тәртиптә. Барлык эшләргә 1 көн вакыт китә. Биргә медицина тикшерүе узуы да керә. Медицинская комиссия отдельно работает у нас в военном комиссариате. Поэтому все вопросы по медицинскому обеспечению решены. Наша задача максимально сократить время оформления ребят на военную службу по контракту. В среднем это занимает от 1 до 2 дней. То есть 2 дня, на 3-й день уже готов убыть. У нас есть специалисты, которые оформляют все необходимые документы в кратчайшие сроки. Шулда үзең теләгән вазифага контракт буенча китеп була, билгеләнү буенча карарлар җирле хәрби комиссариатларда формалаштырыла. Артур якын көннәрдә Казанга китәчәк. Автоколада контрактчылар өчен транспорт тәкъдим ителә. 1 ай өйрәнүләрдән соң алар алгы сызыкка китәчәк. Удачи себе, нормальной, хорошей службы. Вот приедешь, зайдешь, мы с тобой обнимемся и поговорим. Чай попьем. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 10 катнашучы һәм 1 титул 13 июньдә Чаллыда Сабан туй гүзәллек конкурсының финалы узачак. Быел аның юбилей елы 30-нчы тапкыр үткәрелә. Конкурсантларга төп таләп татар телен камил белү. Бүген репетицияләрнең берсе булды һәм бу процессны минем хезмәттәшем дә күзәтте. Сайлап алу туры нәтиҗәләре буенча финалга 16 яшьтән 24 яшькә кадәрге 10 кыз үтте. Финалга санаулы көннәр кала. Хәзер катнашучылар актив әзерләнәләр. Вокал, бию, модель һәм ораторлык сәнгатенә өйрәнәләр. Минем уйлавымча, бөтен кызлар да бик көчле. Без бер-беребез белән бик нык дуслаштык. Һәрберсе иң гүзәле, матуры. Һәр кызда үземә дус таптым. Минем уйлавымча, һәр кыз Сабан туй гүзәле бәйгесенә Сабан туй гүзәле булырга бик тә лайык. Үземне сынап карыйсым килде. Нинди һөнәрләрем кайсы яктан ачылырмын дип. Мин бер дә үкенмим бу бәйгегә килгәнемне, чөнки мин монда күп кызлар белән таныштым, үземә яңа ачылышлар булды. Үземнең татар телемне камилләштердем. Искиткеч биюләр өйрәтәләр безгә. Оештыручылар әйтүенчә, быел финалда күп кенә сюрпризлар көтелә. Чөнки быел конкурсның юбилей елы. Яр Чаллыда инде 30 ел Сабан туй гүзәлләрен сайлыйлар. Бер нәрсә үзгәрешсез кала. Конкурсантларга татар телен белү таләбе. Сәхнәгә Сабан туй гүзәле булып, финалисты булып чыккан икән, ул инде һәр вакыт күз угында. Аның ялгышырга, саташырга, гүнах кылырга хакы юк. Без аларга шуны аңлатып куябыз. Бер турайган арка бер вакытта да бүкрәйми. Конкурс финалы 13 июнь көне 18 сәгать 30 минутта энергетик мәдәният йортында узачак. Җиңүче Сабан туйның төп гүзәле булачак һәм бәйрәмдә дәрәҗәле кунакларны каршы алачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Тайп-тюнинг – это про стиль, эмоции и комфорт. Здесь вы найдете эксклюзивные диски на любой автомобиль. Большой выбор шин, который вы можете приобрести в рассрочку. А при покупке дисков и шин, шиномонтаж в подарок.